СССРның халык артисты Азат Аббасов 1925 елда Алабуга шәһәрендә туа. 1950 елны Мәскәү дәүләт консерваториясын тәмамлый һәм шул елдан ук Татар дәүләт опера һәм балет театрында эшли башлап, 40 ел шунда хезмәт итә. Азат Аббасов лирик тенор тавышлы җырчы. Гадәттә, лирик йомшак тавыш артист өчен бик татлы, тәмле, хәтта беркадәр төшерәк җырлау куркынычында тудыра диләр. Әмма Азат Аббасовка ул янамый. Чөнки ул үзенә кирәк булган вокал күнегүләрне оста файдаланып, тавышына нык матур яңгыраш өсти һәм үзен яңгырауыклы тавышлы, нык лирик тенор итеп таныта. Бу хәл исәңә үзенең иҗади кулашын киңәйтергә мөмкинчелек бирә. Бик лирик образлар белән бер рәттән ул зур драматик кичерешләргә бай булган образларында кыю һәм бик таләпчән һәм тапкыр иҗат итә. Аның бай репертуарында лирик образлар белән бергә драматик образлар да янәшә торалар. Татар спектакльләрендә опера, музыкаль комедия, музыкаль драмаларның барысында да ул төп образларны иҗат итә.